Исәмісіз ТНВ каналында Татарстан хәбәрләренең кичке чыгарылышы безнең илдә бәйрәм яллары дәвам итә. Бу көннәрнең төп яңалыкларын без сезгә тәкъдим итәргә әзер. Студиядә Фәнис Камал эшли. Җитештерүчәнлекне арттырырга кирәк. Мы готовы обеспечивать всех вкусной, натуральной продукцией. Рөстәм Миңнеханов бүген Казанның сөт заводы һәм икмәк кондитер комбинатында булды. Бу хакта Илгиз Шакуров. Махсус хәрби операциягә теләктәшлек йөзеннән автойөреш. Үзебезнең военнослужащийларны поддерживать итәбез шушы акция белән. Ул Россиянең ничә шәһәрендә уза. Казанда әлеге акциягә күпме кеше кушылды. Руслан Сыдинов шул хакта. Икенче яңа татар җыры бәйгесе тамам. Иң мәгънәле һәм моңлы җырларның авторлары кемнәр? Яңа татар җырларын иҗат итүчеләр белән Динә Исамдинова да танышты. Бүген президент Рөстәм Миңнеханов Казандагы 2 зур предприятиедә башкаланың сөт заводы һәм икмәк кондитер ризыклары пешерү комбинатларында булды. Бу оешмаларда күбесенчә хатын-кызлар эшли. Иртәгә 8 март бәйрәме. Икенчедән әлеге предприятиеләр хәзерге иҗтимагый яктан катлаулы чорда халыкның иң кирәкле азык-төлек белән тәэмин итә. Әйтик, икмәк, камыр ризыклары, сөт, сыер мае һәм башкалар социаль яктан әһәмиятле товарлар исемлегенә керә. Без республикада яшәүчеләрне алар белән тулысынча тәэмин итәбез, диде президент. Әлеге предприятиеләргә дәүләттән нинди ярдәм күрсәтеләчәк һәм бәйрәм уңаеннан әзерләнгән тортны Рөстәм Миңнеханов ничек бизәде? Илгиз Шакуров дәвам итә. Это новое оборудование для ультрапастеризованной продукции. Бу Казан сөт комбинатындагы яңа җиһазларның берсе. Хәзер биредә 800 хезмәткәр эшли. Алар көн саен 580 тоннага якын чимал эшкәртә. Һәм төрле майлылыктагы сөт, кефир, йогурт, катык, эремчек әзерләп чыгара. Комбинатта эшләүче туташ ханымнарны якынлашып килүче бәйрәм белән Рөстәм Миңнеханов шәхсән котлады. Монда һәр икенче хезмәткәр хатын-кыз. Президент үз чыгышында хезмәтләрнең әһәмиятен билгеләп үтә. Алар кеше өчен иң кирәкле дип саналган төр ризык җитештерә. Шуңа заводның җитештерүчәнлеген арттырырга кирәк, ди ул. Непростое время всегда для всех, но в принципе весь завод и весь коллектив, Рустам Игоревич, мы готовы обеспечивать всех вкусной, натуральной продукцией. Мы чувствуем помощь и поддержку и правительства, и министерства. Будем поддерживать, на самом деле очень важно сегодня, чтобы комплектующие были, кредиты, чтобы реструктуризированы были. Ну и показатели, маржа побольше была. Монсы инде башкаланың икмәк кондитер комбинаты. Биредә тәүлек саен 60 тонн продукция җитештерәләр. Ипинең барлык төрләре, тортлар, чәкчәк, башка дәм-том. Мы просто покажем, да, основные продукты. Булки попробовали. Да, хлеб можно тоже попробовать. Попробуем. В хлебном цехе только газовая печь. У нас основной это газ. По электроэнергии расход очень маленький. Инвестиция проектлары һәм дәүләт ярдәме белән комбинатта җитештерү урыннарын, җиһазларны яңартып торалар. Моннан тыш бюджеттан икмәкнең социаль төрләрен җитештерү өчен субсидия бирелә. Быел 240 миллион сум каралган. Әлеге акча арзан бәяле ипинең хакын күтәрми сакларга мөмкинлек бирәчәк, диләр. Рөстәм Миңнеханов комбинатка дәүләттән барлык ярдәмдә күрсәтеләчәк дип белдерде. 8 март алдыннан кондитерлар бәйрәм торты пешергән. Аны бизәүдә президент та катнашты. Комбинат хезмәткәрләре тортны Казанның 7нче хастаханәсенә үзләре кебек үк ялларсыз эшләүче табибларга җибәрәчәк. Рөстәм Миңнеханов икмәк кондитер комбинатында эшләүче гүзәл затларны да бәйрәм белән котлады. Һәм бу көн турында истәлек калсын дип коллектив белән фотога төште. Илгиз Шакуров, Сергей Кузьмин, Яңа Гасыр каналы. Бүген Рөстәм Миңнеханов Инстаграмына язылучыларын исәнмесез дип сәламләде һәм КФУның тәрәзәләрендә Z хәрефе төшкән фотода куйды. Ул Россиянең Украинадагы махсус операция символы исегезгә төшерәбез. Мондый флешмоблар безнең хәрбиләргә ярдәм йөзеннән илнең барлык төбәкләрендә дә уза. Әйтик, бу ялларда Россиянең 85 шәһәрендә Украинадагы Россия хәрбиләренә теләктәшлек йөзеннән автойөреш узды. Казанда аңа 300-дән артык хәрби ветеран һәм 100-дән артык машина йөртүче дә кушыла. Маршрут ахырында Җиңү паркындагы мәңгелек утка чәчәк салдылар. Ватан өчен һәлак булучыларны 1 минут тынлык белән искә алдылар. Берите все, берите. Берите. Автомобильләргә Россия һәм Татарстан әлемнәре эленгән, һәр машинага ябыштырылган В һәм Z хәрефләре безнең армиягә теләктәшлек символы. Мондый тамгаларны хәзер Украинадагы операциядә катнашучы хәрби техникага төшерәләр.
Aksiyada qatnaşучыларның күбесе төрле елларда хәрби операцияләрдә катнашкан кешеләр. Илдар Хәсәновка заманында Абхазия, Грузия бәрелешендә булырга туры килә. Бу йөрешкә ул ватан алдындагы бурычын үтәгән дуслары һәм улы белән килгән. Үзебезнең военнослужащийларны поддерживать итәбез шушы акция белән. Бик зур көч, бик зур энергия һәм поддержка. Альберт Мөдәрисов Нарафаминскида хезмәт иткән. Бу очрашу хәзер Украинадагы хәрби операциядә катнашучыларга рухи теләктәшлек белдерү дип саный. Фашизмны бетерергә кирәк. Хәзерге көнгә безнең дәүләткә, безнең республикабызга, безнең Россия хакына андый начарлыкны кертергә язмасын. Шуның өчен безнең бу операция безнең верховный главнокомандующийдан куелган, без аны эштәргә тиеш. Бу акция бик кирәк. Безнең армияны хәтерләргә кирәк. Десант, морпехи. Десантчылар, диңгез флотында хезмәт итүчеләр, шик сакчылары җыелды. Бу безнең бердәм икәнлекне һәм Украинадагы хәлләргә битараф калмавыбызны күрсәтә. Казан урамнары буйлап алар колонна булып бара, тавыш биреп узалар. Акциядә катнашучылар программасындагы соңгы нокта җиңү паркалар мәңгелек утка чәчәк салдылар. Туган җиренә әйләнеп кайтмаучыларны 1 минут тынлык белән искә алдылар. Главные уборы снять, флаги приспустить. Хәрби операциядә катнашучылар безнең ярдәмне тоярга тиеш. Алар янәшәсендә көчле терәк булырлык егетләр бирегә җыелды. Чувствовали, что за ихними спинами стоит надежный опор. Мәскәү, Красноярск, Ставрополь, Барнаул, Рязань, Курган, Әстерхан. Бу акциягә Россиянең 85 шәһәре кушылды. Руслан Судинов, Рамзил Гарипов, Яңа гасыр каналы. Бүген Украинадагы махсус операциянең 12нче көне, аның турында иҗтимагый оешма вәкилләре ни уйлый? Әйдәгез берничәсен тыңлыйк. Бик дөрес, безнең верховный главнокомандующий фәйсәләне алды, и без анда бу махсус операцияны эшлибез. И безнең офицерлар, солдатлар күрсәтә кагырмани, героизм. Мне кажется, что это надо было сделать уже давным-давно. Почему? Потому что я это сравниваю как бы с болезнью. Когда человек заболевает, ему нужно необходимо срочно обратиться к врачу. То же самое и здесь. Фашизм это как болезнь. Ее надо лечить сразу, иначе ее можно запустить, и потом от нее исцелиться очень будет сложно. Очень сложно. Санкциялар турында безнең нейтралитет күрсәтәләр. Китай, Индия, Иран, латиноамериканские страны, минулым алар белән без сәүдәләрне дәвам итәрбез. И алар безгә ярдәм итәрләр. Җаваплылыкларны тотарга. Казанга Пекиннан танылган якташларыбыз чаңгычы һәм биатлончылар Рушан Миннугулов белән Марта Зайнуллина кайталар. Россия җыелмасы составында Паралимпия уеннарында катнашырга тиеш иде, ләкин ярыш башланырга 2 көн кала. Халыкара Олимпия комитеты безнең ил спортчыларын уеннарга кертмәү турында карарда кабул итеп куйды. 71 кешедән торган Россия командасы иң зурысы һәм көчлесе булып санала. Татарстанның спорт җәмәгатьчелеге Халыкара Олимпия комитеты карарын ничек бәяли? Бу хакта алдагы материалыбыз. Встречаем участники Паралимпийской сборной России. Танылган спортчылар Рушан Миннугулов белән Марта Зайнуллина алкышлап каршы алдылар. Медальләрсез кайтсалар да, алар барыбер җиңүче. Я как тренер всегда думала, что в спорте побеждают честно, по олимпийским принципам. Алар Пекинда чаңгы узышларында һәм биатлонда көч сынашырга тиеш иде. Рушан Миннугулов һәм Марта Зайнуллина дөнья чемпионнары. 2018 елда Көнья Кореяда узган Паралимпиада уеннарында Түбән Кама кызы Марта Зайнуллина 1 көмеш һәм 3 бронза медаль яулый. Сочида узган ярышлардан Саба егете Рушан Миннугулов 2 алтын һәм 1 көмеш медаль алып кайта. Мин кайттым, миңа сез мине булай каршы алу, миңа ничек дидем, авыр дип әйтәмсең инде. Мин бит берничә мәдәм, безне куып кайтарга шикелле, Асраниты кайтардылар, и шулай каршы алу. Бик зур рәхмәт, конечно, бик зур рәхмәт. Но мин монда бөтенчә кайтырмын дип хыялланган идем. Битне инде шуны хәтлек тренироваться итеп, ул бит инде өйгә кайтмыйча, семьяны күрмичә, һаман әзерләнәсең шул стартта выступать итәм дип. И менә шундый хәл барлыкка килгәч бик шитен инде. Халыкара Олимпия комитетының бу карарын республиканың спорт җәмәгатьчелеге мыскыл итү дип кабул итте. Я считаю, что они всегда готовы
Алар бик көчле спортчылар, җиңү яуларга дип киткәннәр иде. Чит илләр безнең уенчылардан курка. Просто над людьми издевались. Бу кешеләрне мыскыл итү дип саныйм. Башта уеннарда катнашырга рөхсәт иттеләр. Олимпиада башланган алдыннан кинәт кенә әйберләрегезне җыйгыз диделәр, уеннарга кертмәделәр. Ә бит алар Пекинга тәүлек ярым очты. Спортчыларның физик мөмкинлекләре шикле булуын исәпкә алып, бу эшне сәяси шантаж дип кабул итәм. Булай ярамый әлбәттә. Россиянең паралимпия спортчылары өчен үзебезнең илдә уеннар оештырырга ниятлиләр. По срокам сейчас не готов сказать, но это ближайшее. Аларның кайчан буласын әлегә төгәл әйтә алмыйм, ләкин тиз арада оештырылачак. Спортчыларга бу уеннарга һәм алдагы ярышларга әзерләнергә ярдәм итәчәкбез. Моның өчен республика һәм ил җитәкчелеге барысында эшләячәк. Спорт бер кайчан да сәясәт белән бәйле түгел иде. Паралимпия командасындагы спортчыларның намусын яклау өчен халыкара спорт арбитраж судына шикаят бирергә тәкъдим итәләр. Динәк Самдинова, Дмитрий Аринин, Рәмзил Гарипов, Яңа Гасыр каналы. Азык-төлек белән сату итү өлкәсендә спекуляцияләр булмаска тиеш. Алып сатарлар белән көрәшү өчен Россиянең сәнәгать министрлыгы кибетләрдә бер кешегә билгеле бер күләмдә генә товар сатарга рөхсәт бирде. Ил төбәкләрендә шундый очраклар бар, көндәлек куллану өчен кирәк булганнан күбрәк алып, соңыннан бүлеп сата башлаганнар чикләү кертү шундый хәлләрне булдырмаска ярдәм итәчәк. Моңа кадәр сәүдә челтәрләре социаль яктан әһәмиятле продуктларга бәяне 5%-тан арттырмаска ризалашкан иде. Бәя оннан арткан очракларда монополиягә каршы федераль хезмәткә мөрәҗәгать итәргә мөмкин. Адресы экранда күрсәтелгән. Чаралар күрелүгә дә карамастан кайбер кибетләрдә ыгы-зыгы дәвам итә, кайдадыр кара будай бетеп тора, кайдадыр дөге я шикәр комы юк. Белгечләр әйтүенчә, халык кирәгеннән артык товар җыеп, үзе үк кытлык китереп чыгара. Кыйммәт, конечно. Авылда тагыра кыйммәт, авылда еш киласы. Ә бу шуңа менә инде, бу 800 грамм, 88 сум. 1 кило булса 100-га менә Татарстанга Донбасстан күченеп килүчеләр бар. Бу балалар һәм хатын-кызлар быел беренче тапкыр 8 март бәйрәмен тыныч шартларда уздырачакбыз диyorlar. Килүчеләр Казан шифаханәләренә урнаштырылган, бүгенә теләге булганнары өчен республиканың милли музеена экскурсияда оештырдылар. Здесь люди стали заселяться еще в порядка 40 тысяч лет назад. Бүген Башкаладагы милли музейга Донбасстан күченгән 3 гаилә экскурсиягә килде. Алар үзләрен сыендырган җирнең тарихы белән таныша. Казанга балалары белән февраль ахырында күченгәннәр, шифаханәдә яшиләр. Араларында 2014 елны монда килеп бер ай яшәп киткән гаилә дә бар. Луганскидан Наталья Литвинова кызы белән кайткан. Аны балалар бакчасына урнаштырырга җыена. Уже 8 лет. Бездә инде 8 ел бәрелешләр туктамый. Алар я бераз тынычлана, я яңадан башлана. Бәйрәм турында уйлаганда юк иде. Ә монда тыныч. Ире, абыйлары, туганнары анда калган, алар өчен борчылалар. Бәйрәм кайфы булмаса да, бүгенге экскурсия онытылырга ярдәм итте диләр. Сама Казань большая. Казан матур, зур, урамнан матур биналарны карап йөрергә дә кызык. Без Луганскидан, иремнең монда булганы бар иде. Бик яхшы каршы алдылар. Собираюсь оставаться и поступать здесь. Кешеләре дә шәһәрдә ошый. Монда бик матур. Әни белән килдек. Монда абыем яши. 2014 елда килгәннән соң бер ай торгач киткән идек. Бу елда калырга исәбем. Музыка юнәлеше буенча укырга керергә телим. Монда күпмегә тоткарланырлар билгесез. Әлегә республиканың тарихы, мәдәнияте белән танышалар. Борчылу уйларыннан арыну өчен шул исәптән мондый чаралар ярдәм итә. Ә теләкләре бер. Хотелось бы, чтобы в наших городах успокоилось и был мир. Яшьләр гвардиясе оешмасы ачкан иде гуманитар штаб. Шушы без бу кешеләр безгә килә, без аларга гуманитар ярдәм белән ярдәм итәбез. Кием, азык-төлек төрлечә, балаларга менә сумкалар менә хәзер аларга Казан шәһәрендә мәктәпкә барырга туры киләчәк. Шуңа күрә без аларга менә уку кирәк-яракларын тапшырып бүген Алла бирсә, инде иртәгә алар шулай әкренләп мәктәпкә йөри башларга тиеш була. Экскурсия Казан Кремлендә дәвам итте. Теләге булганнар өчен алдагы көннәрдә дә оештырачаклар. Гөлназ Сайфетдинова, Хадил Миндубаев, Яңа Гасыр каналы. Россиянең 140 йөк автомобиле Украинада калган Ространс җитәкчелеге машина йөртүчеләрне ватанына кайтару өчен тырыша. Моның нинди юллары бар, бу турыда Реальное время интернет газетасыннан укый аласыз. Узган төндә Лоишның техник-икътисад техникумына легендар совет очкычын китерделәр. Як 42 самолетын уку йортына Тулпар авиакомпаниясе тапшырган. Әлеге техникумда авиация белгечләрен әзерлиләр. Самолетның озынлыгы 40, киңлеге 6 метр. Техникумга алып килер алдыннан Казан аэропортында аның койрыгын һәм канатларын сүткәннәр. Очкычны Лоишка КАМАЗ машинасы ярдәмендә төнлә юлда машина аз булганда килтеләр. Студентлар бу очкыч ярдәмендә аварияләр килеп чыккан очракта ничек эш итәргә икәнлеген дә өйрәнәчәк. Бүген иртән Як 42 самолетын техникум каршында урнаштыра башладылар инде, студентлар аны бер ай дәвамында җыячак.
Язның беренче атнасы Татарстанда кыштан да салкын булачак. Шимбәгә кадәр синоптиклары зәмхәрир суыклар фаразлый. Безнең республикага төньяктан салкын һава массалары кергән. Инде бүген төнлә үк температура минус 24 градуска кадәр төшәргә мөмкин. Көндез минус 18 градус тирәсе булачак. Юлларда бузлавык. Шимбә көнгә бераз җылытыр дип тә көтелә. Яңа атна башында исә температура көндез плюс булачак. Бу елларда республикада Масленицаны май чабу бәйрәмен билгеләп үттеләр. Аның иң зурысы Зия утравында узды. Мондагы бәйрәмдә 7 меңнән артык кеше катнаша. Май чабудан соң православие динендәгеләрнең олы уразалары да башлана. Ул 48 көн Пасхага кадәр дәвам итәчәк. Бәйрәмнең төп сые белен, төп гамәле бер-береңне кичерү, төп юласы кыш карашкысын яндыру. Инзилә Хусаинова дәвам итә. Зия утрау шәһәрчегенең төп мәйданында май чабу бәйрәме гөрли. Кунаклар Татарстан белән Россиядән генә түгел, дөньяның төрле почмакларыннан җыелган. Бәйрәмнең төп символы кыш карашкысын башта урам буйлап йөрттеләр. Кулларында гармун, башларында бизәкле яулыклар. Бу матрешки фольклор ансамбле кызлары. Май чабу бәйрәмендә 5нче ел рәттән катнашалар. Җырларны русчада, татарчада башкара алар. Бик матурмында, бик матур җырлыйбыз, бик күңелле. Утрауның төп мәйданында иң кызыгы биредә әйлән-бәйлән, җыр-бию һәм төрле уеннар. Кем гер күтәрә, кем аркан тарта, кемнәрдер бәйрәм өчен махсус костюмнардан килгән. Бу конкурска бөтен гаиләләре белән әзерләнүчеләр дә бар. Хәтта этләре дә читтә калмаган. Бәйрәмгә елда менә шулай язгыча матур киенеп киләбез. Узган елны җиңгән идек. Быел үзебез белән 4 аяклы достыбызны да алдык. Күктә кояш балкый, балалар моңа аеруча сөенә. Май чабу бәйрәме язны якынайта диләр. Сегодня очень хороший день. Бүген көн аяз, иртән торуга ук бәйрәмгә ашыктык. Май чабу бәйрәменең иң төп сые ул әлбәттә яңа гына пешеп чыккан коймаклар. Аннан авыз итмичә берәү дә кайтып китми. Бу гадәт халыкның кояшка, аның көченә ышануы белән бәйле. Шуңа күрә коймакларны да кояшка охшатып түгәрәк итеп пешерәләр. Кояш исә тиздән яз килүенә ишарә. Бәйрәм коймагы тәмлерәк була дип пешекчеләр. Үзенчәлекле рецепт та кирәкми. Иң мөһиме күңел җылысын салу. Классная консистенция. Сейчас я попробую. Самое главное, үзеңнең ничек әйтим, мәхәббәтеңне кушырга кирәк инде. С любовью надо готовить. Шуңа күрә самый тәмле коймаклар ул мәхәббәт белән пешкәннәр. Бәйрәмнең балалар да, олылар да көтеп ала торган төп йоласы кыш карашкысын яндыру. Бу символик мәгънәгә ия. Кышның китүен, язга урын бирүен аңлата. Май чабу бәйрәмендә катнашучылар карашкы белән бергә барлык начарлыклар, яман уй ниятләр янып бетәсенә дә ышана. Инзилә Хусаинова, Илшат Мөхәммәтов, Яңа гасыр каналы. Рөстәм Миннеханов та бүген православие динендәгеләрне олы ураза башлану белән котлады һәм барысына да сәламәтлек теләде. Матур теләкләре белән бергә Инстаграмына котлау видеосы да урнаштырды. Казанда яңа татар җыры конкурсы тәмамланды. Пирамида сәхнәсендә моңарчалы бер кайда да башкарылмаган җырлар яңгырады. Әлеге конкурс бездә татар җыр сәнгатенең матурлыгын камилләштергә ярдәм итә. Марат Әхмәтов аңа шундый югары бәя бирде. Конкурсның максаты изге, бүгенге татар эстрадасын яңа һәм сыйфатлы әсәрләр белән байыту. Яңалыкка омтылугына түгел, шул ук вакытта татар җыры традицияләрен, аның милли нигезен, халыкчан моңын саклау. Яңа татар җырын Рәшит Вахапов исемендәге фонд Мәдәният министрлыгы белән берлектә Татарстан президенты белән оештыра. Быел анда Америка, Кушма Штатлары, Италия, Швеция, Кытай, Казакстанда яшәүче авторлар да катнашты. Тулырак Динә Хәсәметдинова. Татар җыры онытылмасын өчен шагыйрь һәм композиторларны илһамландыру мөһим. Республика президенты ярдәме белән оештырылучы яңа татар җыры бәйгесенең максаты шул. Моң дигән төшенчә ул тормыш авырлыгы, ялгызлык, сагыну, юксыну шуның белән бергә туа торган хисләр бүгенге тормышта бәлки моң булдыру ул бик җиңел эштә түгелдер. Әлеге бәйгеләр алар дәвамлы булырга тиеш. Һәр чак шундый эзләнүдә булганда гына біз матурлыкның камиллегенә ирешәчәкбез. Тормыш диңгезен кичкәндә Рәнис Габбасов сәхнәгә чыгарга әзерләнә. Ул Илдар Юзеев сүзләрне Ризван Хакимов көенә язылган Сабырлык җырын башкара. Аны конкурста иң яхшы татар җыры буларак бәяләгәннәр. Фәлсәфи җырымы? Анда мәхәббәт тә бар, анда менә парлы булырга дип индәшә ул җырны.
Айгөл Бариева башкарауындагы Яратам җыры конкурсның махсус премиясына лаек. Аның көен Швециядә яшәүче милләттәшебез Гөлүзә Зиятдин иҗат иткән. Сүзләрен Ленар Шәйх яза. Бу җыр ул шундый җиңел. Мин аны катлаулы дип тә әйтмәс идем. Һәм ул шул җиңеллеге белән халыкка якында. Яңа татар җыры бәйгесе мәдәни халыкара элемтәләрне ныгыта. Кытайда яшәүче композитор Сурдон, шагыйрә Шәмсия Җиһангирова сүзләренә көй язган. Нәтиҗәдә яңа ел белән дигән җыр халык күңеленә үтеп керә. Авторларны махсус чакырып, бүләкләп, инде шулай зурлыйлар икән, бу мин моны бик яхшы башлангыч дип уйлыйм. Әмма игелекнең шиге юк. Киләчәктә бәлкем башка формаларда уйлап чыгарырлар. Быел конкурска 242 җыр кабул ителгән. Сабыйлар өчен язылган махсус әсәрләр арасында сүзләрен Рифгат Аулин, көен Ленар Шәйх язган Туган телем җыры иң яхшысы дип табылды. Яңа татар җыры конкурсында югары бәяләнгән җырларны барлык музыкаль мәйданнарда тыңларга мөмкин. Динәк Самдинова, Илшат Мөхәммәтов, Яңа Гасыр каналы. Бүген Казан халыкара аэропортында да бәйрәмчә күңелле иде. Монда очып килүчеләрне һәм очып китүчеләрне җыр һәм музыка белән каршы алдылар. Казан дәүләт мәдәният институтының эстрада джаз оркестры пассажир хатын-кызларны шул рәвешле 8 март белән котлады. Бүгенге бәйрәм мизгелләре Илгиз Шәкүров материалында. Уважаемые дамы и господа. Бер-бер артлы ишетелеп торган игъланнарга дәртле музыка да өстәлә. Казан аэропортында бәйрәм рухы, оркестр чыгышы 8 март уңаендан булса да, гүзәл затларның гына түгел, һәркемнең кәефе яхшы. Аэропорт күпләрнең күрешү һәм саубуллашу урыны. Музыка сагыштан да дәвади оркестр чыгышын тыңлаучылар. Балаларны сатабыз, шуңа күрә әзрәк күңел төшенке, җылысылары киләйме. Менә музыка барбер утырга ошайды. Берәүләр парлы бию бии, икенчеләр оркестр чыгышын интернет аша дусларына җибәрә, ә халыкның кәефен күрүчеләр Казан дәүләт мәдәният институты студентлары. Хатын-кызларны 8 март белән котлыйбыз. Музыка уйныйбыз, джаз, латиналар. Мондый иҗади проектлар Казан аэропорты өчен матур гадәткә әверелде. Оркестр чыгышлары, күргәзмәләр, төрле флешмоблар биредә еш була. Для некоторых категорий пассажиров авиаперелеты. Кайбер пассажирлар өчен самолетта очу стресс. Менә мондый иҗади проектлар аларның борчуын киметә. Они влетают с хорошим настроением, с уверенностью в себе, с благодарностью к нам. Эстрада джаз оркестры уйнаган көйләрне бүген Санкт-Петербург һәм Мәскәү рейсларыннан төшүчеләр, шулай ук Төркия һәм Казакъстанга очып китүче пассажирлар ишетте. Дело в том, что мы тут случайно застряли, мы летим в Актубе. Без Актубәгә очабыз. Самолетны берничә сәгатькә тоткарладылар. Әмма без ул хакта оныттык та инде. Оркестр шәп уйный. Никто не поверит, что ты приедешь в другой город и тебя там будут встречать с оркестром. Башка шәһәргә килгәч, сине оркестр белән каршы алсыннар әле. Онытылмаслык булды бу. Бүген безгә Казан аэропорты эшчәнлегендә бераз үзгәрешләр булуы турында да белдерделәр. Росавиация тәкъдиме буенча кайбер авиакомпанияләр чит илләргә очуны шикләгән. Шул ук вакытта Казаннан Төркиягә рейслар саны арткан. Илгиз Шәкүров, Ленар Хуҗаәхмәтов, Яңа Гасыр каналы. Яршалыда хатын-кызлар картингларга утырып узышты. Шәһәрдә 8 март уңайыннан шундый ярышлар 2017 елдан бирле оештырыла. Әлеге анда КамАЗ мастер командасы пилотларының хатыннары гына катнаша торган була. Тик башкаларның да кызыксынуын белгәч, шәһәр күләмендә уздыра башлыйлар. Быел инде 150дән артык хатын-кыз катнашты. Матур узыштан Гөлнара Миннеханова. Милые дамы, мы, команда КамАЗ Мастер, все организаторы сегодняшнего спортивного праздника, очень рады вас видеть сегодня здесь. КамАЗ Мастер командасы җитәкчесе Владимир Чагин шушының кадәр гүзәл зат арасында көндә күреп булмый. Бу елга бер тапкыр була торган вакыйга. Трассага хатын-кыз узышчылар чыга. Если вы после сегодняшнего Бүгенге ярышлардан күңелле хис кичерешләр алсагыз, алардан якты хатирәләр калса, сез рульдә үзегезне тагын да ышанычлырак хис итәчәксез. Бу иң яхшы нәтиҗә булачак. Лейсан Хилко шактый тәҗрибәле узышчы. Бу ярышларда инде 4нче тапкыр катнаша. Бу гонкалар минем өчен бик кайфлы гонка. Монда бик күп адреналин. Монда бөтен энергия минем чыга.
Үйге қойтам, полный энергия белән эшләргә. Дарья Яковлева танылган узырчы Эдуард Николаев экипажы штурманы Евгенийның хотына. Картинг ярышларында улар үткәрелә башлаганнан бирле 2017 елдан катнаша. В прошлом году заняла первое место. В этом году претендуете? В этом году не знаю, как повезет. Не могу ничего сказать пока. Беренче елларда узышларда КамАЗ мастер пилотларының хотыннары гына катнашкан. Хәзер ярышларда автокаланың башка гүзәл затлары да көч сынаша. Мы приглашаем всех девушек команд. Бу узышларны КамАЗ җәмгыяте һәм КамАЗ мастер командасы белән бергә оештырдык. Теләгән һәркемгә аларда катнашу мөмкинлеге бирелде. Быел мондый теләкне 150дән артык гүзәл зат белдергән. Сайлап алу этабын аларның 48-е үтә. Картинг белән идарә итү автомобильгә караганда җиңелрәк булса да, узышның үз авырлыклары бар. Салкын һава торышы һәм бызланган трасса аеруча зур осталык таләп итә. Драйв такой. Миңа бик ошады, беренче тапкыр катнашам. Тик бик салкын булды, узыш җиңел генә бирелмәде. Шулай да кәеф күтәренке. Honda мастер классында иң тиз йөртүче булып Оксана Николаева танылды. Ул оста узышчы КамАЗ мастер командасы пилоты Эдуард Николаевның хотыны. Honda классында Инна Кожинова беренчелекне яулый. Блогерлар арасында оештырылган узышта исә Айгөл Кәримова иң җитезе булып чыкты. Ярышчалардан Гөлнара Минниханова, Александр Лихачев, Яңа гасыр каналы. Әлеге сәгатькә менә шулар иде. Сәламәт булыгыз. Исәнмесез, эфирда һава торышы чыгарылышы. Яндекс погода мәгълүматы буенча көньяк көнчыгыш бөгелмә баулы Азнакайда алмашынучан болытлы көн 13 градус суык. Республикабызда антициклон тәэсире көчле булу сәбәпле һава шартлары уңай саклана. Атмосфера басымы күтәрелә, явым-төшемнәр кими. Кайбер районнарда ниһаять кояш чыга. Шактый суыта төнлә урыны белән -25 градуска җитә. Татарстанның төньягы Әгерҗе, Мензелә-Мензелеста көн кояшлы һәм суык булачак. Явым-төшемнәрсез. Бу көннәрдә көчле магнит давылы көтелә дип кисәтә синоптиклар. Сәламәтлегегезгә мөмкин кадәр игътибарлы булсагыз иде. Төньяк көнбатыш Арча, Кукмара, Балтачта шулай ук аяз, җил төньяк көнчыгыштан уртача тизлектә исә. Көньяк көнбатыш Болгар, Буа, Чүпрәлдә булытлы, бераз кар яву ихтимал, төнлә томан булуы мөмкин. Татарстанның үзәк районнары Чистай, Әлмәт, Мамадышта иртән аяз булса да, кичкә һава шартлары үзгәрә, болытлы урыны белән кар явачак. Халык сынамышлары буенча март айында кар яуганда түгел, кар киткәндә суыта диләр. Сезнең игътибарыгызга тагын бер файдалы мәгълүмат. Доктор Оз федераль җитәр медицина үзәге авыртусыз һәм операциясыз умыртка баганасы һәм бунар проблемасын хәл итүдә ярдәм күрсәтә. Инде 12 ел буе клиника табиблары ярдәмендә Россиянең 10 шәһәрендә 70 меңгә якын очрак операциядән башка ярдәм ителгән. Сездәге авыртуга түзәр хәл калмады. Миңа протез куйдылар, әмма ияләшеп булмады. Аякка баса алмадым. Доктор Оста исән калган буынны операциясыз коткарып калырга сүз бирделәр. Яңа буын инъекциясе ярдәмендә без югалган кимерчәк тукымаларны торгызырга һәм хәтта артрозның авыр формаларында булган буынның хәрәкәтчәнлеген кайтарырга өйрәндек. Мин протезлаудан баш тарттым. Ике тиземне дә дәваларга һәм авырту хакында башка бер кайчанда искә төшермәм дип өметләнәм. Санчи иммунитетны ныгыта һәм көч кертә. Кан әйләнешен яхшыртканга күрә Санчи организмның эшчәнлегенә уңай йогынты ясый. Энергия бирә, хәл кертә, йокы сыйфатын яхшырта, баш авыртуларын хроник аруны бетерә. Санчиның файдасы гасырлар белән сыналган. Юкка гына аны Кытай медицинасының хәзинәсе димиләр. Фармлен даруханәләрендә сатыла. Мәгълүмат өчен телефон 8 927 236 71 75. Сайты sanchi.rf. Казанда явым-төшемнәр көтелми 9 градус суык, төньяк көнчыгыштан уртача тизлектә җил. Атмосфера басымы теркемеш баганасының 756 мм тәшкил итә, һаваның чагыштырмача дымлылыгы 75%. Бүгенгә менә шулар, исән мин булыгыз.